Пакыстанның Карачи шәһәрендә коткаручылар диңгездән 20ләп мәетне чыгарды. Кичә һәм бүген бу кешеләр диңгез буенда һәм пляжларда Ураза гаетен бәйрәм итеп, рәсмиләрнең суга керү куркыныч булуы турындагы кисәтүгә карамастан коенганда батып үлгән. Рәсмиләр җил һәм су астындагы каты агым турында кисәткән иде. Шанхай хезмәттәшлек оешмасына кергән илләр тышкы эшләр министрлары Таҗикстан башкаласы дүшәмбедә очрашты. Президент Эмомали Рахмон Кытай, Казакстан, Кыргызстан, Россия һәм Үзбәкстан министрларын сәламләде. Очрашуда террорга һәм наркотик әйләнешенә каршы уртак чаралар турында сүз барды. Сентябрьдә үтәчәк саммитның көн тәртибе билгеләнде. Мәскәүдә оппозиция вәкилләре 2012 елда Сазлык мәйданында тәртипсезлекләр оештыруда гаепләнеп хөкем ителгәннәргә ярдәм максатыннан хәйрия чарасын уздырды. Танылган кино һәм сәхнә йолдызы Лия Хиджакова, Эхо Москвы баш мөхәррире Алексей Венедиктов катнашкан бу чарада $5,500 акча җыелды. Сазлык эшенә катнашып булуда 28 кеше гаепләнә, аларның 9-на хөкем карарлары чыгарылды. 15 000 рублей. Төркмәнстанның Төркмәнабад шәһәрендә Аксакаллар шурасы утырышы алдыннан биналар төзекләндерелә. Эшчеләр биналарны башкала Ашхабадта хуп күрелгән ак мәрмәр белән бизий. Тирә-яктагы кибетләр һәм кечерәк биналарны исә хуҗалар үз акчаларына төзекләндерер дип көтелә.